Минем каным кайный, каным хәтерлешен ки моны. Бәйрәм белән дип кычкырадыр. Менә шушы кичкенә генә Гиберчәк авылыннан чыгу белән без бик бәхетле. Бүген тырналар төшкән җирдә дигән әсәрне игътибар үзәгенә алуыбыз өчен бер-ике сәбәп бар. Икенчесе аның мәсәлән минем иң яраткан әсәрем шушыдыр, әтинең мирасыннан. Ләкин аннан да мөһимрәк сәбәп әтине күптәннән инде күп еллар татар тормышының, татар халкының энциклопедиясын язган язучы буларак беләләр һәм галим буларак. Минемчә, менә шул энциклопедик рәвештә татар хаятын, татар тормышын, тарихын күрсәткән әсәрләр арасында беренче чиратта шушы тырналар төшкән җирдә повесте торачак һәм бәхилләшү. Нидән ки, чөнки монда әдәби образлар гына түгел, монда тормыштан алынган, чыннан да яшәгән кешеләр, авылдашлар, танышлар һәм башкалар, һәм шуларның тормышы. Бу әсәрне укыганда хисләр дөньясына да чумасың. Аның хәтле йомшак, яратып, җылы итеп, хисле итеп язган әсәрләр күп микән ул татар әдәбиятында. Тырналар төшкән җирдәне укыганда, менә мин Казанда үскән бала, кеше. Югыйсә, ул хәтле авыл кызы да түгел, ләкин нидән мин җылап укыйм моны? Менә нидән минем ниндидер борынгы геннарым уяна моны укыганда. Минем каным кайный, каным хәтерлешен ки моны. Әтинең әсәрендә шул бар. Татарның кан хәтере бар. Шушы тырналар төшкән җирдә дигән автобиографик повестьның бик күп геройлары минем күз алдындагы кешеләр һәм мин аларны белүем белән һәм аларны укыган вакытта аларны тануым белән үземне ниндидер бик зур бер әдәбиятка кагылышлы кеше итеп хис итәм. Менә монда данлыклы безнең тракторист, ул Кәшфи абыйның өлешчә прототипы безнең Мөхәммәд Нур абый үзенең хатыны белән. Һәм улланнары тагын ул Кәшфи абый образына тагын безнең авылның бик булдыклы Харис абый дигән тракторист бар иде. Мөхәммәд абый аның белән аралашырга бик яратадыр. Хәтта заманында Харис абый безнең мончаны Тылангыр авылыннан калайга утыртып әзер монча алып кайткан иде. Ул бөтен авыл өчен бер данлыклы бер кызык хәл булган иде. Аннары бу повестьта тагын Садри абый образы миңа бик хәтерләтте Садри абыйны. Садри абый таушуганда балаларның кичкенә вакытында бик ташбаш малай бозлы бияләе белән балаларның, әшәке малайларның борыннарын канатып, уып шулай итеп җылатып, тилмертеп яшәтә торган малай. Ул үскәч Мәскәүдә әллә полковник, әллә майор дәрәҗәсенә җитеп, авылга кайтканда ул менә Низами абзыйларга кайтадыр. Низами абзый ул чатта аның нигезендә хәзер безнең күренекле артистыбыз Ирек Бахмановның кызы. Садри абый шул якка кайтадыр һәм кайткан саен ул безгә килмичә калмыйдыр. Бик мәһабәт кеше булып Мәскәүдә яшидер. Ул һәм күршедә Нургали абый бар иде. Менә ул инде бик әдәпле сөйләшә торган. Ул бер бәйрәмдә дә әгәр урамда очрашсак, бәйрәм белән дип кычкырадыр. Нургали абый ни дип бәйрәм соң ул дип сорыйдыр. Менә бит ничек инде бәйрәм бит бүген дип, менә шундый һәрбер нәрсәне хәтерендә тота торган бик кызык кешеләр. Колорит шәхесләр булды Мөхәммәд абыйның бу повестьна кергән Гиберчәк кешеләре һәм матур кешеләр. Ички яктан матур, тыштан матур карап торышка шундый үзе әйтмешли дастуен кешеләр. Менә авылга килеп керә торган 7 юл чатының берничәсе монда. Менә Казаклар юлы, менә төп юл. Бу Курсара йөзенә китә торган хәзер, Орчага китә торган, Казанга кешене хәзер зур юлга чыгара торган шушы юл
төп юл шушы. Менә бусы урман ягыннан килеп керә торган юл бар. Тагын әле менә без урамның авылның теге ягына чыгарбыз. Анда менә тупы юлы, әнә күренеп тора ул. Әнә тегеннән урман буе, тупы юлы. Аннары менә Масра юлы. Элек ирләр сугышка менә шушы юлдан чыгып киткәннәр, шушы Масра юлыннан. Сугыш заманында, сугышка кадәр дә шушы төп юл булган, Гөберчәктән чыгып китү һәм кайтып керү юлы. Станциягә теге яктан булган булса, менә мин башта күрсәттем. Масра юлы шушы әһәмияте буенча бердә булган юллардан ким түгелләр. Сугышка шушы юлдан затканнар. Гөберчәк авылының тарихын Мөхәммәд ага Мәһдиев үзенең Торналар төшкән җирдә дигән әсәренә тулаем дип әйтерлек тасвирлап калдырган. Ул безнең киләчәк өчен мирас булып санала. Авылыбызның һәрбер йортында яшәүче кешеләр, авылдашларыбыз аның әсәрләрендә гәүдәләндерелгән. Ул аларны эшлекле кыяфәтләрендә, эш гамәлләрендә, килеш-килбәтләрен, гореф-гадәтләрен дә чагылдырган. Мөхәммәд ага менә шушы кичкенә генә Гөберчәк авылыннан чыгуы белән без бик бәхетле кешеләр. Ул безне иң беренчеләрдән булып менә шул әсәре белән куантырса, мәңгеләштерсә, икенчедән ул безнең авыл кешеләрен юллы иткән кеше. Кемгә генә сорау бирсәгез дә, Мөхәммәд Мәһдиевне сез беләсезме дип әйтсәләр, иң беренче аңа рәхмәт укыячаклар. Чөнки районның үзәгеннән еракка, урман буена урнашкан Гөберчәк авылын ул юллы иткән шәхес. Әтинең язу процессына килсәк, ул күп язучылар кебек, күп тапкыр язып, яңадан чистага күчереп, алай итеп маташмый иде. Әти язганда яза иде. Шул беренче язганы аның гадәттә китапка да керә иде. Әйе. Үзе дә әйтә иде, мин чистага яңадан төзәтеп, бик сирәк кенә кош теле кебек, ул гадәттә кулдан, әлбәттә кулдан яза иде, һәм бер ягы кулланылган кәгазьдә яза иде. Ягъни чиста ак кәгазьгә язмый иде. Ул аның принципиаль установкасы яза алмыйм диде. Миңа шул кулланган. Ул күрәсең, менә мин соңыннан уйладым, энергетикалы ниндидер бер кәгазьләр кулланган. Ул аның кәгазьләре иде. Ниндидер мәкаләнең машинописи иде, үзенең нидер язган запискасы нәрсәме. Һәр вакытта да әйләндерсәң, аның артында ниндидер үзенең тексты булыр иде. Берәр әсәр яза икән, ул чорда инде без һәр көнне кичке аш вакытында, җыелышкан вакытыбызда, барыбызда, дүртебездә, безгә махсус укыла иде ул бүлек. Ул, мәсәлән, язды бер-ике көн, безгә ул бүлек укыла, һәм без аның беренче тыңлаучыларыбыз була идек. Экспертная группа буларак утыра идек. Ягъни ниндидер бер шикле, я аңлашылмаган җир булса, я да нәрсә булса, без күрә идек. Я да ул кабул итмәй иде безнең әйткәнне. Шуңа күрә безнең кичке ашлар, менә гомер буе иң кызыклы, иң шәп вакытларыбыз, бәхетле вакытларыбыз ул иде. Әти язганда, аның кабинетына керү ясак, рөхсәт юк иде. Якын киләсе түгел. Бик нервничать иде телефоннан сөйләшүчеләр булса, ул вакытта әле шәһәр телефонны шылтыраталар да, бик зак вакытын алсалар яратмый иде. Чөнки әдәби иҗади процесстан чыгу ул күңелсез әйбер, без аны һәрберебез дә беләбез. Ул процесска азмы күпме баш тыккан кешеләрбез. Менә шуңа күрә безгә рөхсәт юк, телевизорны акыртмыйбыз, әкрен йөрибез. Үз вакыты килгәч, үзе чыгып, кәгазьләр тотып чыга икән, демәк, хәзер бездә театр башлана. Әти безгә укый. Мин Мәһдиев кызы Бәширов оныгы идем. Мин аны һәр вакытта да аңладым. Бер кайчан да бу минем җитешүем димәдем. Һәр вакытта да артымда алар булганын хәтерләп яшәдем. Хәзер дә шулай. Алар юк инде күп еллар, әмма
Әле дә әле ишекләр ачыла шулар хакына. Димәк, аның кызы булуы миңа файда гына китергән. Бер авырлык та юк. Шөкер.